Инде. Әзрәк безнең теге күңелле вакытлар. Кайран күңелләттек күңелләрне. Зур машина лесовоз вакыты, лесовозлар бар иде, лесовоз белән кереп киттек. Без туры юлга ул вакытта асфальтлар юк иде. Шуннан Чи Мари дип әйтәләр, Мари зираты элек теге чукындырмаган марилар шунда күмәләр иде. Ничек без анда эләккәнбездер, үз белеп тә бетермим. Иртә белән уянып китсәк, җәй вакыты, машина ике, менә машинаны өстән генә табып куеп була. Безнең лесовоз менә артка баскан, арттан да агач үсеп тора, алдан да агач үсеп тора. Ничек шулай кереп басканыбыз менә шунда ул хәлне булганы бар. Кызыкмай ул кызык түгел, менә ничек агачны кисеп, артка биреп лесовозны шулай итеп кенә чыккан вакытлар бар. Менә бөтен кызыклары. Ничәнче елда намазда сез? Мин әйтәм, ничәнче ел, әле резидент сорап утырам, каян бер ничә еллар бар икән инде, 7-8 бар инде. Монда мәчет салам дип әйткән идегез, әйме? Юк, менә мин аны мәчет салам дип әйтмәдем мин. Юк, салырга дигән. Сал, сал дип әйтәләр. Бәрәңге ни хәзрәте, бәрәңге мәчетенә йөргән белгән кешеләр инде. Ну, диндәге кешеләр. Менә менә монда җыл өстенә ди бер матур итеп зур түгел дә матур гына иттереп ди узган кешеләргә теге җул җул кешеләренә матур итеп бер мәчет салып куйык дип. Җирләрен дә карап бирдек даже. Менә монда әйбәт була икән, менә монда әйбәт була икән дип. Алар килеп тә киткәннәре бар монда. Бар ул вакытта эшләгән вакытта кыш та бар идем, карыйм, карыйм дип йөрмим. Салам дип әйтмәдем. Яңа сүз булмасын. Салам дип. Менә әйдә җирен карап килик. Ну әйдә менә монда әйбәт була салсам дип. Алар миңа күрсәтеп даже менә монда салсак, монда салабыз. Без дә киләбез, булышабыз дип. Аны уйласам була инде, әйтәм мин. Балаларга әйтсәм, балалар Аллага шөкер эшлиләр, акчалар ниләре бар. Була, ну, белмим, татарлар белән салып чыктым, алар аларны чакырасың, менә әле мәчет киттек, җомга мәчетләренә барып кайтыйк. Җомгага хотя бы. И то бармыйлар. Аллаһы Тәгалә каршына килеп басарга вакыт хәр килеп җитә. Үтеп китә гомерләр, әйтәм. Әйдәгез. Бөтен пенсионерлар бит шунда уйламыйлар, курыкмыйлар. Ансы бар. Ну, ансы. Алар теге ниләр әйтмешли, мәчет кешеләре әйтмешли. Син мәчетне сал, Аллаһы Тәгалә йөргә кешесен дә таба, мәчетне карарга да кешесен таба, салып куюың булсын дип. Анысы шулай, анысын беләм мин. Ну, ничек тә кул аяк җитми менә шулай. Күңелгә кереп бетмиме дигәндә, ничек? Сез элек монда татарлар, татарлар түгел, марилар, руслар да татарча сөйләшкән, әйеме? Ие, татар, татар, күбрәк татарча сөйләшәләр инде. Ну, монда ул кадәр түгел, монда төрле халык бар иде. Потому что монда әйтәм сиңа, немецлар да бар иде, украинецлар да бар иде, монда урыс, марый, татар, аларны әйтеп тә тормыйм. Әллә ни халыклар бар иде. Молдаваннар, ой. Вот. А була менә Бәрәңге районы, менә бу менә район бу Марки районы, менә моннан 5 чакрымнан Бәрәңге районы башлана. Ул район вообще, в общем, татар районы. Анда бөтен авыллар татар. Бөтенесе татар. Менә анда сөйләшәләр, урысы да татарча сөйләшәләр, марий да татарча сөйләшәләр. Әле дә хайран анда. Молодцы, үз ниләрен калдырмыйлар, тырышалар. Хәзер ул кадәр белмиләр инеме татарча? Беләләр алар, имә, ну, күбрәк урысча сөйләшеп җибәрәләр шул. Ачу, ачу чыга. Шундый ачу чыга. Үтә картая бара шулай әйтәм мин, бик үземнекен тартаммы? Ә мондагы татарлар, Унжинскидагы татарлар беләме соң татарча? Белә, беләләр. Бөтенесе белә. Ну, менә Фаилне ал, әнә, әнә, Калишин түбә. Фаил. Чиканас малай ул. Арчаныкы Чиканас. Чиканас дигән авыл. Әнә анда Мөдәррис, ну, ул безнең авылныкы, ул Казаннан кайтып, менә шуны салып куйды, әнә икенче түбә. Кайтып йөрергә дип салган янында, кортлары ниләрен тотып, шунда шунда торып маташам дип. Мөдәррис. Менә бу рәис. Рәис Фәридә белән өйләр шуларның өйләре. Субханалла, матур гына яшәп яталар. Малайлары Йошкар-Олада, Казанда шунда, читтә инде. Монда без җыен картлар. Әнә теге озынча тора. Ул Ринат Гаделзян. Ринат. Анда 5-6 ай яшь бала, яшь ул, яшь малай. Эшләп йөри әле монда. Ул ул ни балалары бик күп. Дальше әнә ул Габдләхәт, аның малае менә берсе Донбасста дип нәрсә эшләп утырдык ич. Өч малае бар аның. Берсе нидә, берсе Донбасста, калганнары Казанда. Юк, берсе Йошкар-Олада, берсе Казанда. Берсе менә сугышта инде шунда. Дальше менә теге обшивать ителгән Рафаил Хайруллин. Рафаил тоже татар. Аннан соң дальше анда торадыр, он әкәй үлде ул, үзе вафат булды. Нургаян исемле ул, Ивашка дип йөри идек. Мухаммедзянов. Аннан соң дальше Хидият, Хидият. Ничек әле фамилиясын оныттым Хидиятның. Ул ул Маричаны әйбәт белә, урысчаны белми, татарча белә, маричаны әйбәт белә. Кая Маркия районыннан монда килгән нәрсә ул. Вот. Тагын кемнәр? Тегендә Сафаровлар Рәфкать вафат булды инде ул. Монда хатыны, балалары гына монда. Нургаян. Анда ике абыйсы, абыйсы энесе үлделәр. Үзе генә калды ул монда. Алар да Казанда өйләр салып чыгып. Шулай итеп ятабыз. Монда кем тагын бар? Монда татарлар. Менә монда минем өй бар инде. Тегендә Сәрдәнеке ул, Фирдәүс, Сәрдә, Сәрдә, Сәрдә дигән авылдан теге татар иде инде Арча районы. Фирдәүс бар. Аннан Радик бар. Радикның фамилиясе тоже әллә тагын. Шул, шулай була инде. Бүтән тотмадым бугай. Сез бу авылның имамы инде, хәзрәте. Юк, хәзрәт түгел, юк, мин хәзрәт түгел. Мин мәчеткә йөрим. Үземнең биш намазымны укыйм, Аллага шөкер. Биш намазымны укыйм. Язылганча, Коръәндә язылганча үзем тотарга тырышам. Гөнаһларым бар инде, иншалла. Аллаһ Тәгалә гафу итер. Шулай дип уйлыйм, сорыйм бик. Гөнаһларга бу чакларга кермәскә тырышам. Балаларым үзем дә менә өч балам, бөтенесе Казанда, матур гына яшәп яталар. Шатланып йөрим. Үлеп китсәм дә була дип, кайсы вакытта авыртып та алам шунда. Теге йөрәккә операция ясадылар ич минем. Клапанны менә әйттеләр. Ни, инсультлар булып, тегесе бусы үз вакытында. Ярый болай дип калдым. Йөрим ич. Йөрим. Монда кешеләр, өйләр бик иркен урнашкан, име? Ну, менә элек менә әнәс, монда рөхсәт итмиләр иде салырга, үз өеңне салырга рөхсәт итмиләр. Шуңа моның ис, иске исеме моның пятилетка. Моның исеме пятилетка иде. Бер пятилетка ул элек пятилетка эшли коммунистлар вакытында. Бер пятилеткага салынган менә бу урманнарны кисәбез дә, теге сугыштан соң 55 елларны урман кирәк. Кисәләр дә бу әйбәт урман. Монда әни әйтә, Без монда мүк җиләге җыерга, кара җиләк җыерга төшәдер идек Стоялдан. Әни, әнисе иде мәрхүм. Монда сазлыклар ди, монда селкенеп торадыр ди. Менә син әйткән, әйтәм сез менә сазлыклар без ди мүк җиләге. Менә хәзер мүк җиләге юк ул совсем бездә бетте. Җиләккә төшә ди инде моны. Монда бу җылгадан сулар эчеп ди. Менә монда бу Унжинскийдан беләм ди, исемдә ди. Менә шул вакытта менә пятилетка, пятилетка ул вакытта рөхсәт итмәгәннәр. 5 елга гына менә бараклар ие, менә әнә барак кечереп торамы, әнә. Ул 55 елны салынган әйбер, ел. Кайсылары четырехквартирный. Менә бу урында менә безнең өй торамы минем? Монда четырех, четырех, менә дүрт семья менә монда яши. Дүрт, дүрт квартирный. Урманны кисеп бетергәнче генә яшиләр, име? Ие, урман бетә дә, таралып бетәләр. Все. Шулай. Шулай задумано шулай булган. Ама бу әйтеп алай кына булмый инде. Менә кемдер китергә урыны юк, кемдер ничектер, кемдер үлеп китә менә, кемдер аерылышып китә дигән менә безнең әни кая. Әни эше әйбәт, застолы эшләгәч, аннан соң әти юк. Тегесе бусы безне үстерәсе бар, әни калды инде. Киткәне китте. Кешеләрнең өйләре иркен урнашкан дип әйтәм, җир күп бар. Аны мин аңладым, син әйткәнне аңладым. Менә шуннан калган хәл ул. Менә әнә ул квартира, әнә ул барак ул. Ул яңа бараклар, анасы салынган. Әнә бер бу баштан керәсең бер квартира, бу баштан керәсең икенче квартира. Әнә ул барак. А бу уже менә ул дүрт квартирный өй янында салынган яңа инде бу башта. Җирне оформлять итеп алалар да үзенә. Теге калдыра, моны итәләр. Рүзәл абый, бу як татарлары аерыламы менә бүтән яклардан? Ничек аерыла? Бәрәңге татарлары. Ничек аерылмый ул татар татар инде. Татар татар инде. Менә мин үзем туган ягым татар нидән? Кенәрдән булгач, мин Кенәр, әни Кенәрнеке ич, әни шунда Кенәр ягыннан, Стоял ягыннан, Стоял авылыннан минем әни. Шунда үскән, шунда туган дигәндә. Менә бәрәңге татарлары шустрый дип. Бәрәңге татарлары, субханалла, алар аларга бирелгән. Ул теге мишәрләр дип әйтә, шул мишә, мишә, мишәрләрдән калмыйлар алар, молодцы. Тырыш, тырыш алар. Ни бар, менә ризык дигәндә. Ризык белән кичә бәрәңгә бардык, кайтабыз. Ул корсак тота, бер икесе, икесе урам буйлатып бара. Анда тротуардан йөрмиләр, анда җылдан йөриләр. Бәрәңгә барсаң, анда тротуар не признают. Кая арсыйлармы Резидә әйтәм, кая бу субханалла корсаклар. Шул корсак дигәндә ни, ни бар? Поговорка. Загадка ма инде менә, загадка дип әйтәбез урысча. Вокруг света можно объехать на лошади? Можно, да, если в Парангу не заезжать. Алар ат ите яраталар. Алар бер нәрсә белми. Ат ите булса, аларга сыер ите дә кирәкми, бер нәрсә кирәкми. Ат ите менә бу аларның казлыклары эшләр ат итеннән, казлык. О, бәрәңге казлыклары. Берсе бай итеп эшли, берсе бай итеп эшли, берсе берсенә мактанып, берсе берсенә күрсәтеп, ул яклар алар бәрәңгеләре, молодцы. Тырыша, алар син барып кара, синең кенәреннән Арчадан калмай, калмый анда, андагы матур өйләр бәрәңгедә. Анда чырылдатып салалар. Тырышалар. Күрдем тә, менә Мари авылы, менә бу татар авылы. Әллә кайда ялтырап. Юк, менә бу якка Яшкарла була, менә бу якка. Ә менә монда Казан. Менә болай алсаң. Менә бу болайга таба урманга кереп китсәң, Яшкарлага хәтле өч урман. Анда бер нәрсә юк. Только урман инде, урман. Кисәләр, мисәләр дигәндәй, анда мондый басулар, масулар урын-урыны белән бәрәңге шикелле. Болай-болай урын участклары кисеп ал. Ито юк, ул монда бәрәңге басулар эләкми анда. Эләксә монда кусоклар гына. Ә болар урман фактически. Менә хәзер ал, Марки. Марки урман бит. Кап-кара урман. Марки бер ни колхоз юк нәрсә юк. Шинша монда. Барасың, бара Шинша басулар Затаи, потому что анда кылу кая, Затаи белән граничить итә. Уздын Маркины, Маркины узып тә ягына күчтен. Тагын кап-кара урман, Маркидан Яшкарга хәтле анда тагын 50 чакрым, 60 турыга. Кап-кара урман, Зеленогорскийлар, Зеленогорская Мачелище, Суслонгер. Все, Йошкар-Ола. Аюлар бармы соң? Аю күп. Бер көнне Резидә кермибез, кермибез дидем. Ник кермибез? Аю күргәннәр ди, илләтләр ди, баласы белән йөри ди. Мин күрдем аның баласын. Мин миңа күрсәтмәде ул, мин не обратил внимания. Зур эзе ди аюның, и кечкенә аю эзе бар ди. Шуның артыннан видимо йөриләр, кая анасы бар аның, анасы белән йөриме? Ул бит 3-4 ел анасы белән йөри, кечкенә аю. Ни итә инде? Җибәрми үз яныннан. Һөҗүм итмиме соң умарталыкларга? Аю, аю инде болай ишетелгәне юк. Ишетелгәне юк. Единственный менә монда корт бакчасын общага ул илләт басуы. Үсеп бетте инде ул илләт басулары урман, урман булып, куаклыкка. Шунда алып чыккан ул корт бакчасы урман буена. Бер урыс инде ул, иләт урысы. Кешедер ул дип йөри, кеше капкачларын ачып ташлаган да ди, чүпрәкләр алып ташлаганнар ди, кортларны минем ди. Аю түнтәрсә аю яны түнтәрә инде ул ди. Бу түнтәрмәгән ди, капкачын гына ачкан да атып бәргән, капкачын ачып ташлаган. Культурный аю. Культурный аю. Кеше йөргән дип әйтә. Мин үзенчә, наверное, аю аю белән сатып бәрә дә, кортлар ужылдый башлагач. Карый да ул аны. Юк икән, китеп бара дигәндәй. Тикшереп кенә чыккан инде. Может быть. Ничә ай яныш айттым, киткәннәр ди. Бозып ди. Кешеләр шундый яшәклек эшли, эшли ала инде. Кеше, кеше кем белә.